Күннең яктылыгы кояшта, күкнең матурлыгы йолдызларда, җир йөзенең бар гүзәллеге хатын-кызда. Исәмсез Татарстан хәбәрләренең 8 март бәйрәм чыгарылышын тәкъдим итәбез. Бүген безнең программада Чәчәкләр сөюен билгесе. Аларның күңелләре күтәрелә, чәчәкләр бик ошый, аларга яраталар. Без аларга шагач, безгә дә рәхәт, без дә шатланабыз. Иратлар гүзәл затларны бүген нинди чәчәк бәйләмнәре белән сөендерә? Гүзәл Шарипов белеп кайтты. Хатын-кызлар нәрсә турында хыяллана һәм иратлар үзләре янында нинди гүзәл затларны күрергә тели? Хатын-кызлар белән әлбәттә безнең дөньябыз тагы да матурлана, тагы да яктырак. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Рамазан айы башланырга 2 көн калды. Матур итеп өйләрне бизибез. Хәзер бит инде декорлар бик күп Рамазан айы өчен, өстәлләр өчен, аерым тәмле, иң тәмле ризыкларны пешерәбез. Республикада нинди чаралар узачак? Изге гамәлләр аена кешеләр ничек әзерләнә? Бу хакта Лиана Бәхтиева. 8 март елның иң чәчәкле бәйрәме ул. Бүген уңга карасаң да, сулга карасаң да гөлөмәләр күтәреп баручыларны очратасың. Чәчәк кибетләр янында иратлар иртәдән үк мәш килә. Ел чир ничек үзгәрсә дә бәйрәмнең төп символы ләлә белән мимозалар кала. Статистика буенча Россиядә чәчәкләрнең 60% 8 мартта сатыла. Март башында безгә тәүлегенә 300 тонна чәчәк кертеләделәр федераль таможня хезмәтендә. Быел иратлар нинди чәчәкләрдән җыелган бәйрәмнәрне сөйләй. Рүзәл Шарипов репортажы. Чәчәк кибетләрендәге матурлыктан бүген күзләр камашам, бәйләмнәрнең нинди генә юк. Сарысы, агы, кызылы, шәмәхәсе, иртәдән үк олысы да, кечесе дә кадерле кешеләрен сөендерергә ашыган. Иратлар монда атна башыннан угагыла башлаган. Менә тюльпаннардан җыябыз инде. Матур чәчәк, алар менә бөтенсе разный. Бар менә пионы видный, просто тюльпаннар бар. Тюльпан матуррак та инде, и шул менә яз белән связаны. Беренче урында әлбәттә ләлә чәчәкләре торам, ә инде аннары орхидея, рунункулус, фрези дигән чәчәкләрдән торган бәйләмнәрне яратып саталар. Алар бер айга кадәр шиңмичә тора ала. Шуңа күрә тора-бара аларга ихтыяҗ да арта икән. Узган елларда ачык һәм төрле төсле бәйләмнәрне күбрәк сайласалар, хәзер моно бәйләмнәргә, ягъни бер төсле гөлләмәләргә игътибар арту күзәтелә. Басынкы, тыныграк төсләр модада, олылар күбрәк роза сайласа, яшьләр протея, эвкалиптлы бәйләмнәр җыярга сорый икән. Современные букеты, Заманча чәчәк бәйләмнәре экзотика стилен хәтерләтә. Мәсәлән, пион, анимоннар, алар базарда әле күптән түгел генә барлыкка килде. Әмма хатын-кызларның мәхәббәтен инде яуларга өлгерде. Бу чәчәкләр матур һәм кыйммәтле күренә. Тик бу стиль әле популярлашып бетмәгән, аны яшьләр күбрәк үзитә. Стиль, еще не вошедший прям совсем в моду. Замана сулышының тагын бер билгесе чәчәкләрне онлайн кидертүчеләр шактый. Бәйрәм көннәрендә бу хезмәттән файдаланучылар 20 тапкырга арта. Бәйләмнәрне җыеп өлгерер өчен кибетләрдә төне буе эшләгәннәр. Федераль таможня мәгълүматы буенча бәйрәм алдыннан Россиягә 12 000 тонна чәчәк кертелгән. Нидерланд, Эквадор, Кениyaдан роза, хризантема, канәферләр кертәләр. Әлелеләрне әле 3 ел элек кенә Голландиядән сатып алган булсалар, хәзер 60% үзебездә үстерелә. Әмма күпчелек суганчаларны барыбер читтән кертәләр. Алар 40%-ка кыйммәтләнгән. Шуңа бер ләләнең бәясе 150 сумга кадәр җитә. Әмма бүген кыйммәт дип торучы юк. Сайлау мөмкинлеге зур. Әлбәттә, бүгенге көн өчен ул инде тюльпаннар безнең иң матурларын сайлыйсы килә. Монсы минем малайдан ул хәзер армиядә, диванисына катылый. Монсы үземнән, иремнән. Мен яратам тюльпаннарны, именно сорт эшләрне ярата. Базарларда бәяләр бераз гына очсызрак, монда халык мимозаларга өстенлек бирә. Алар Татарстанга, Абхазиядан кертелә. Иң якын һәм бердәнбер әниләр безгә. Ни өчен нәкъ мимоза сайладыгыз? Чөнки хуш исле яз тәме сизелгәнгә күрә. Аларның күңелләре күтәрелә, чәчәкләр бик ошый, аларга яраталар. Без аларга шагач, безгә дә рәхәт, без дә шатланабыз. Бәйрәм белән җыны күңелдән, апасын иләниләр, ханымнар, кызлар, туташлар, ак яулыклы әбиләр. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңгы гасыр каналы.
Халыкара хатын-кызлар көне уңайнан Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов мөрәҗәгать юллады. 8 март күңелдә җылы хисләр уята торган бәйрәм. Сез безне игелекле эшләргә рухландырасыз, яшәүебезгә яктылык, матурлык өстисез ди ул. Бөек Ватан сугышының дәһшәтле еллары шаузан хатын-кыз ветераннар, махсус хәрби операциядә катнашучы хәрбиләрнең әниләре, хатыннары иң ихлас рәхмәт сүзләренә лаек. Ватанга хезмәт итү юлын сөйләп, хәрби бурычын үтәгән хатын-кызларыбыз белән без шиксез горурланабыз. 2024 елны Россия президенты гаилә елы дип игълан итте. Бала табу һәм тәрбияләү гаиләнең әһәмиятле бурычы ди рәис. Татарстан хатын-кызларына ул сәламәтлек, бәхет, күңел күтәренкелеге теләгән. Халыкара хатын-кызлар көне белән Татарстанлыларны республика рәисе социаль челтәрдәге сәхифәсендә дә котлады. Роликта танылган шәхесләр иң кадерле кешеләренә җылы сүзләрен җиткерә. Шаян ТВ баручысы Ислам Хәбибуллин әнисе турында иң ягымлы, хоккейчы Данил Зарипов хатыны турында иң яратканым ди. Җырчы Салават Фатхетдинов оныгының ачык күңелле булуын билгеләп үтте. Ул иң ягымлы. Ул бик ашык күңелле. Мин аны яратам. Бүген бәйрәм уңайыннан Татарстанның дәүләт киңәшчесе беренче президентыбыз Минтимер Шәймиев Хади Токта шигыреннән үзек укыды. Һәрбер хатын-кыз тирәм ихтирамга, бәхеткә лаек. Бигрәк тә аналар алдында баш иям. Бар хатын-кызда ана булу бәхетенә ирешсен ди ул. Кадерле хатын-кызларыбыз, сезне ихлас күңелдән халыкара хатын-кызлар көне белән котлыйм. Россия президенты Владимир Владимирович Путин тарафыннан гаилә елы дип игълан ителгән бу елда гаилә учагын саклаучы үзәл затларыбызны, аналарны махсус котлыйсым килә. Яшәү җебе һәр вакыт хатын-кыз кулында. Бу якты дөньяга килүебез белән без барыбыз да газиз аналарыбызга бурычлы. Әниләребез назын, йөрәк җылысын без гомер буе күңелдә саклыйбыз. Без күп балалы аналарга кадер хөрмәт күрсәтәбез. Аларның фидакар хезмәтен батырлыкка тиңлибез. Бөек Ватан сугышының барлык михнәтләрен кичергән аналарга, өлкән буынга тирән ихтирамыбызны юллыйбыз. Махсус хәрби операциядә катнашучы ир-егетләрнең аналары һәм аларның көчле рухы, сабырлыгы алдында без баш иябез. Җитештерү, эшмәкәрлек идарә итү, фән һәм мәдәният даирәләрендә уңышларга ирешкән яки үз гомерен бала тәрбияләүгә багышланган әни кешеләргә ярдәм итәрбез. Безнең өчен сез барыгыз да сөекле, барыгыз да кадерле. Гомумән мин бөтен хатын-кызларның да ана булу бәхетенә ирешүен телим. Мәшһүр шагыйребез Хади Токташтан да әйбәтрәк әйтеп булмас бугай. Ана бөек исем, нәрсә җитә ана булуга? Хатын-кызның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда. Бәйрәмегез котлы булсын, үзәл кызларыбыз. Ират тормышында хатын-кызлар нинди роль уйный? Гүзәл затларыбыз аларны нәрсәләргә рухландыра? Ир-атларның үзләреннән сорадык. Мин әйтәм, бу хатын-кызлар бәйрәме генә түгел, ир затларына да олы бәйрәм. Әҗерләнәсең, нинди сүз әйтергә кирәк, ничек кочакларга аларны, менә ничек үзебезнең булган карашыбыз аларга җиткерергә. Без сезне яратабыз. Хатын-кызлар бу безнең тормышыбызда, дөньяда алар бөтенесендә аңлата торган җан ияләре. Алар кояшта, алар күк йөзе, алар су, алар җир. Алар безгә дөньяны яратып, яңартып торучы кешеләр. Хатын-кызлар белән әлбәттә безнең дөньябыз тагы да матурлана, тагы да яктырак. Егетләр өчен дә хатын-кызларсыз без беренче дә булдыра алмыйбыз. Алар безгә инде терәк булып торалар. Һәм шушы дөньяны безнең яшәргә энергия биреп торалар. Безнең газиз әниләребез бәйрәме. Инде бала язмышы өчен, тормыш өчен әнидән дә бөек исем бар микән? Әнидән дә бөек җисем дә юк. Шулай ук 8 март ул безне бәхетле иткән һәм безгә балалар бүләк иткән безнең хәләл җифетләребез бәйрәме.
Umuman хатын кызсыз бу тормышны күз алдына китереп булыр иде микән? Әниләр, безнең тормыш иптәшләребез, балаларыбыз, кызлар, алар барсы да безнең өчен иң кадерле. Мин инде бигрәк тә ныграк та яратам, чөнки мин үзем дә хатын-кызлар арасында үстем. Ике апа арасында. Хатын-кыз гомумән дөньяның яме диясем килә. Алар елмайганда, алар булганда яшисе килә, җырлыйсы килә. Без сезне хөрмәт итәбез, яратабыз. Ирләр тормышында сез бик төп рольләрне уйныйсыз. Шуның өчен тормышта булганына шөкер итеп, буласына үмет яшәгән бергәләп. Алар безнең баш ярдәмчеләребез, алар безнең гүзәл затларыбыз һәм без ирләр көчле аларның яннарында гына. Барлык хатын-кызларыбызны чын күңелдән тәбрик итәсе килә. Шушы язның бәйрәме белән тагын бер тапкыр бәхетле булсыннар. Бәхетле хатын-кыз бәхете телим. Март башында бөтен Россия халык фикерен өйрәнү үзәге кызыклы сораштыру үткәргән. Аның нәтиҗәсе нинди була? Сораштырылучыларның 82% үзен бәхетле хис итә икән. Ә менә хатын-кыз бәхете нидән гыйбарәт? Ир-атныкыннан ул нәрсә белән аерыла? Әйдәгез, гүзәл затларның үзләрен тыңлыйк. Баланы табырга, беренчедән, үзенең гаиләне апарырга, и үзенең яраткан эшне табырга. Хатын-кызларга бәхетле булу өчен күп кирәк түгел. Елмаеп, карап, исәнләшү дә җитә. Ул инде гаилә төзи бит инде, иптәше белән бергә бала үстерәләр, бала алып кайту. Ул бит инде кан ярылып, дәвам итә буын дигән сүз. Дөньяның тоткасы хатын-кыз инде ул. Әлбәттә, әмма иратның да дәрәҗәсен һич тә төшерергә ярамый. Ират ул безгә таяныч, өмет, алар булганда, олар белән янәшә булганда гына зур эшләргә рухланабыз әле без күп вакытта. Янәшәңдә яраткан кешеләрең, балаларың, хезмәттәшләрең, күршеләрең, туганнарың сине яраталар икән, хөрмәт итәләр икән. Менә шул инде хатын-кыз өчен иң олы бәхет шушы дип уйлыйм. Бөтен якка да җылысын да, мәхәббәтен дә, кешелеген дә биреп тору өчен яратылган. Ул Худайдан бирелгән иң кыйммәтле затның берсе. Бүген табибларны эш урынына килеп волонтерлар котлады. Илдә сезгә яратканнарыбыз дип аталган акция бара. Иртән егет-кызлар РКБдагы табибларга һәм шәфкать туташларына чәчәк бәйләме һәм күтәренке кәеф бүләк итте. Медик-волонтерлар хәрәкәте әгъзалары бу көннәрдә республиканың барлык хастахана һәм сырхауханәләрен шулай йөреп чыга. Аеруча бәйрәм көнендә хезмәттәшләргә игътибар кирәк диләр. Мондай чәчәк бәйләмнәре бүгенге бәйрәм көне ул бик тә күңелле, рәхәт, кәефне күтәрә, чөнки бер сутка дәвамында әле эшчесе бар. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Инде стилгә куеп, карап, бүген сөенеп торачакбыз. Аларга шулай безне кытлаганнар өчен бик зур рәхмәт. Безгә бик күңелле инде. ДРКБның урология бүлегендә дәваланучы балаларны Рубинның хатын-кызлар футбол командасы бәйрәм белән котлады. Истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Кечкенә пациентлар футбол уены белән кызыксынды. Бер сафка төзелеп спортчылар түргә уза. Руби исемле талисман аждахаларын да үзләре белән иярткәннәр. Балаларга шатлык өләшүчеләр. Монда кадерле кунак. Кызлар һәрбер палатага кереп балаларның хәлләрен сорый, бүләкләрен тапшыра. Аларга команданың баш киеме, шарф һәм тәм-томнар тараталар, сорауларына җавап бирәләр. Спасибо большое. Давайте поправляйте, чтобы все было хорошо. Будем ждать на наших играх. Спасибо. Подарки понравились, кепка великовата, но ничего, мы подрастем. Мы ее будем носить. Она мне как раз. Вот уже как раз. Рубин командасы ДРКБда еш кунак була, әмма урология бүлегендә беренче тапкыр. Монда балалар операциядән соң дәвалана. Әниләр нарасыйларына бәйрәм кәефе бүләк иткән өчен спортчыларга бик рәхмәтле. Кәефләрне күтәрделәр, рәхмәт җавсы. Менә без операциядән соң җылаганнар, иткәннәр, үзебездә теге барбер хайрасы битендә. Болай неожиданно подарок, Рубин, тем более кемдә күрмисең. Вообще шады, подароклары шунда супер. Даже улыма шады. Футбол хатын-кыз спорты саналмаса да, бу гүзәл затлар авырлыкларны җиңә белүләр белән таң калдыра. Хастаханәдә ятучы балаларга да алар үрнәк, максатчан, тормыш сынаулары алдында югалып калмаска өйрәтәләр. Я с удовольствием поддержал эту идею. Кызлар әйткәч, мин дә бу тәкъдимне хупладым. Балаларны һәм аларның әти-әниләрен шатландыру зур бәхет. Хәтта үземнең дә күңелем йомшарды. Урология бүлегендә узган ел беренче тапкыр 15 яшьлек кызга биер күчереп утыртканнар. Елына 3000 меңнән артык бала дәвалана.
Көн сайын 15-20 операция ясала ди табиблар. 2800-дән артык операция ясалды. Һәм бик күп тикшеренүләр уза көн сайын. Рубин командасы белән шулай бер-беребез белән аралашып, бер-беребезне поддерживать итеп яшәсәк, бик безнең балаларның дәвалануына бик файдалы булыр иде дип уйлыйм. Команда исә савыгып хастаханәдән чыккач балаларны үзләренең уеннарына чакырып китте. Шулпан Касымова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Ак Барс Гагарин кубогы өчен көрәштән төшеп калды. Плей-офф сериясының 5-нче уенында автомобилист командасы бергә 2 сәү белән өстен чыга. Уен бик киеренке иде. Ак Барс хоккейчылары ничек кенә тырышмасын, Екатеринбург командасы көчлерәк булып чыкты. Уңыш бу юлы аларга елмайды. Бүген бойлар собасында өстәл теннисы буенча ярышлар башланды. Аны казанган урманчы, Мактау билгесе һәм Октябрь революциясе орденнары кавалеры Нургали Миңнеханов истәлегенә багышлап үткәрәләр. Ачылыш тантанасына бүген республика рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм гаиләнең нәсел дәвамчылары килде. Хәзер Татарстанда 50 меңнән артык кеше өстәл теннисы белән шөгыльләнә. Бу бәйге республикада иң абруйлылардан санала һәм 22нче ел рәттән үткәрелә. Быел халыкара дәрәҗәгә чыкты һәм 2 ярыш бергә уздырыла. Берсе республика күләмендәге ачык шәхси команда турниры, икенчесе халыкара ярыш. Анда Россия, Кытай, Таҗикстан, Белоруссиядән 200дән артык спортчы катнаша. Хотел бы поприветствовать наших гостей из рубежа, спортсменов из регионов Российской Федерации, и, конечно же, из наших муниципалитетов, татарстанцев, с проведением вот этого турнира настольный теннис в нашей республике становится более популярным. Теннис белән 3 ел шөгыльләнәм инде. Бездә дә Сабата бик көчле уйныйлар. Икенче Таҗикистаннан, Үзбекстаннан килгән, алар тоже әйбәт уйныйлар. Впечатления очень такие классные. Турнирдан бик күңелле тәэсирләр генә алдык. Оештыру шундый югары дәрәҗәдә, көндәшләр дә бик көчле. Яхшы уен күрсәтербез дип өметләнәм. Ярышлар якшәмбе көне тәмамланачак. Аның приз фонды 1 миллион сумнан артык. Ачылыш тантанасыннан соң Рөстәм Миңнеханов Сабаның үзәк китапханәсенә барды. 1964 елгы бинаны быел төкләндергәннәр. Аны район белән Нургали Миңнеханов идарә иткән чорда төзегән булалар. Ул Саба урман хуҗалыгын 30 ел дәвамында җитәкләгән кеше. Шул вакыт дәверендә күп кенә социаль объектларны совка бастырган. Тагын 2 көннән Рамазан ае башлана. Беренче тәравих намаз бу якшәмбе ястүдән соң укылачак. Дүшәмбе уразаның беренче көне. Аңа әзерлек турында Ләна Бәхтиева сөйләр. Казанның Сөлейман мәчетендә бу Рамазанны аеруча зарыгып, дулкынланып көтәләр. Мәчет узган ел төзекләндерелде. Моңарчы биредә ифтарлар зурлап уздырылмаган. Бу елгы изге айның һәр көнендә монда 100 кеше авыз ачарга җыелачак. Кешеләр килгәч, үзара алар аралашкач, бергә ифтарлар, теге авыз ачу мәҗлесләрендә катнашкач, ул теге дуслык хисе уяна бит. Ифтарларны теләгән кеше үткәрә ала, ләкин аларга мәчетләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк һәм сырырга кирәк нинди вакытларын, урыннарын. Рамазанны һәркем үзенчә якынайта. Бу рухи һәм физик яктан чистарыну ае санала. Рамазанга әзерләндек. Инде Коръән укулар ел буе әз генә укысак та инде Рамазанда ниятләп торабыз. Коръән укырга. Инде мәчетләрдә, ифтарларда катнашырга Алла бирсә, өйдәгеләр инде менә өйләрне үзләренчә җыештырдылар инде. Әти-әни белән сөйләшкән, менә җиләк җимешләр алып куйдык диделәр инде ифтарларга Алла бирсә. Матур итеп өйләрне бизибез. Хәзер бит инде декорлар бик күп Рамазан ае өчен, өстәлләр өчен. Аерым тәмле, иң тәмле ризыкларны пешерәбез. Әниебез дә иң тәмле ризыкларны пешереп, безне көтеп тора ифтарларга. Рамазан аенда без инде тырышабыз бик күп саваплар эшләргә. Елдагыча быел да республикада Рамазан изге гамәлләр ае марафоны оештырылачак. Татарстан дини нәзарәтенең гөләмәләр һәм казыйлар шуралары фитр садакасын түләү өчен нисап күләмен билгеләде инде. Ул 43 мең сум, закат чыгару өчен 495 мең булачак. Фитр садакасы 150 сумнан башлана. Моннан тыш сәламәтлеккә бәйле рәвештә ураза тота алмаучыларга тотылмый калган һәр көн өчен 400 сум күләмендә фидия билгеләнде. Һәр кешенең закат хәйрия фондына мөрәҗәгать итеп, ярдәм күрсәтү яки алу мөмкинлеге дә бар. Иң кимендә 20 баланы тернәкләндерү һәм дәвалау курслары өчен акчаларда ярдәм итәргә ниятлибез. Һәм узган ел 29 олы яшьтәге мохтаҗ кешегә акчаларда ярдәм иткән булсак, быел да шулай ук кимендә 20 кешегә ярдәм итербез дигән максат куябыз.
Ай дәвамында шулай иң кимендә 500 мохтаҗ гаиләгә без азык-төлекләрдә ярдәм күрсәтергә ниятлибез. Республикада кеше күп йөри торган урындагы биналарны бизәү буенча Нурлы Рамазан конкурсы игълан ителде. Рәсемнәр дини темага багышланган. Иң мөһиме зәвык һәм мәгънә булырга тиеш. Бизәкләрнең ай дәвамында әйләнеп торуы зарур. Җиңүче хаҗга юллама белән бүләкләнәчәк. Нурлы Рамазан дигән конкурсларның булуы, айрым бер мөхит булдыру. Ягъни Рамазаныбыз иллә фақат мәчетләребездә генә булмасын, табыннарыбызда гына булмасын, әмма ләкин тышкы яктан да булсын. Йортларыбызда, хәтта конкурста катнашмасаң да, биналарыңда мотор иттереп шулай бизәлешләрен куйсаң, зиннәтләп куйсаң, җәлеп итсәң, әмма бу безнең Рамазаныбыз, уразаны хөрмәт итеп, Рамазан аен хөрмәт итеп, шулай бизәдек дип, шуларда катнашу. Һәм шулай ук әлхәмдүлилләh, балаларыбызга күркәм тәрбия мирасыбызны тапшыру. 12-нче тапкыр узучы республика күләм ифтар 29 мартка билгеләнгән. Казан Экспода 12 мең кеше җыелыр дип көтелә. Быел ураза гаете 10 апрельдә була. Ляна Бәхтиева, Рамзил Гарипов, Александр Вольнов, Яңа Гасыр каналы. Мәйдан каналы, җирнең бизәге, тормышның яме, җиһанның иң зур сыры булган гүзәл затларга багышлап зур концерт оештырды. Алар 2нче елын шундый бүләк әзерли. Татар эстрадасын танылган йолдызлары һәм яшь башкаручылары сәхнәгә чыкты. Венера Ганиева, Вадим Захаров, Ирке, Рәсим Низамов, Марат Яруллин, Казан егетләре, Айфара төркемнәре, артистлар составы гаять төрле һәм үзенчәлекле. Тамашачы күңеленә үтеп керү өчен мәйдан репертуарны ничек сайлаган? Җырның тантанасыннан Инзилә Хөсәенова репортажы. Пирамида үзәгенең фойесында ук бәйрәм рухы хөкем сөрә. Концертка килгән һәрбер гүзәл затны мотор көйләр белән скрипкада уйнап каршылыйлар. Бәйрәм сәхнәсендә исә күбрәк ир-атлар чыгыш ясый. Руслан Кираметдинов «Бәхет булсын кулымда» дип җыр суза. Артур Исламов хатын-кызларга матурым дигән хитен багышлый. Вадим Захаров бәйрәм уңаеннан иң күңелле иҗат җимешләрен сайларга тырышты. Хатын-кыз күңеленә юл игътибар аша ди. Хатын-кызга игътибар кирәк, игътибар итәргә кирәк. Хатын-кызны яратырга кирәк. Шуңа күрә ир-ат өчен, яратыр өчен хатын-кыз тудырганмыды. Якты дөньяга дип уйлыйм. Әниләр турында бәйрәм белән гүзәл затларым дигән җырлар бар. Хатын-кызларга менә исемнәргә аерым язылган җырлар күп инде ул. Айгөлем, менә минем тормыш иптәшем Айгөл булгач, Айгөлемә дигән җырым бар. Рәйхан, Зөләйхалар, ул бит инде халыктан килгән җырларыбыз Сөмбел. Тамашачыларга ничектер барысына да җырлыйсы килә. Татар эстрадасының иң дәртле дуэтлары мәхәббәт турында җырлады. Хатын-кызлар дигәч нәкъ менә яз, сөю, наз күз алдына килә ди җырчылар. Бәйләнмә дип аталган җырыбызны башкарабыз, чөнки ул безнең дәртле күңелле матур җыр, халыкны күңелен күтәрә торган җыр, мәхәббәт турында хатын-кызларга менә дигән бүләк булыр дип өметләнәбез. Залда күбесенчә гүзәл затлар, репертуарны да язның беренче бәйрәме уңаеннан махсус сайлаганнар. Артистлар әни куллары җылысы, хатын-кызларның күркәмлеге, аларның җиһанны матурлыкка төреп яшәүләре турында җырлар суза. Җир шарындагы барлык хатын-кызларга багышланган җырлар, алар мәхәббәт турында, гаилә турында. Һәм мин уйлыйм, бу концерттан хатын-кызлар бик тә бәхетле булып кайтып китерләр өйләренә. Мәйдан каналы татар җыр сәнгатен үстерүдә, яшьләрне сәхнәгә чыгаруда зур роль уйный. Бу концерт 8 март уңаеннан оештырылган һәм бары тик хатын-кызларга гына багышланган чара ди оештыручылар. Бу гадәткә кергән традиция дип әйтгәндә, синең өчен дип аталган безнең концерт тамашабыз. Бу инде 2нче ел рәттән уздырыла шушы пирамида концертлар залына инде. Без инде бу концертны үзебезнең гүзәл затларыбызга багышлап үткәрәбез. Монда инде җырлардагы күбрәк аларга багышланган. Тамашачылар концертка килү бәйрәм алдыннан иң зур бүләк булды диләр. Балаларым шундый зур бүләк ясадылар. 8 мартка әниләр бәйрәме дип инде шундый билет алып белән иптәшем белән Апас районыннан килдек. Бүгенге көннән үк бәйрәм башлана инде хатын-кызларга. Көтеп алынган иң матур бәйрәмнәрнең берсе яз бәйрәме. Настроениеләр әйбәт инде, күңелле. Венера Ганиевна бик хөрмәт итәбез, бик яратып тыңлыйбыз. Казан егетләрен һәм Мингазов кавер группасын бик яратып тыңлыйбыз. Синең өчен концертның исеме дә хатын-кызларга мөрәҗәгать буларак яңгырый. Чыннан да биредә иң кайнар хитлар да, иң көчле алкышлар да гүзәл затларга булды. Инзилә Хөсәенова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Безнең канал җитәкчелеге ир-егетләребез хезмәттәш хатын-кызларны 8 март белән котлады. Бу көнне ел саен зур студияләле чәчәкләренә күмелә. Иҗади бүләктә бар иде. Җырчы Илназар ТНВ кызлары өчен иң хисле хитларын башкарды. ТНВ холдингында 342 хатын-кыз эшли. Алып баручылар, хәбәрчеләр, режиссер, мөхәррир, монтаж ясаучылар, операторлар бар. Нибары 2 бүлектә транспорт һәм сак хезмәтендә кызлар эшләми. Бүген 44 яшь әни декрет ялында. Гүзәл затлар дөньяны үзгәртеп, аеруча ир-егетләргә тәэсир итә алырдай сихри көчкә ия ди җитәкчебез Илшат Әминов. Без ирләр ул көчне кайвакыт сизәбез дә һәм аңлыйбыз да. Чөнки менә любой хатын-кыз ир кешене һавага күтәрә ала һәм җиргә төшерә. Безнең чыгарылышыбыз шуның белән тәмам. Хәзер рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүматны Айрат Шамс җиткерер. Хөрмәтле гүзәл затларыбыз, тагын бер тапкыр бәйрәм белән сезне. Күңелләрегездә һәр вакыт яз булсын. Исәнмесез, сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанда киләсе тәүлектә һава торышы үзгәрмәячәк, әмма төнге температура түбәнәя. Хәзер тулырак. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча Биектау, Кукмара, Яшел Үзәндә болытлы, кар явачак. Көндез температура 3-4 градус, төнлә 13-14 градус салкын. Буа, Апас, Кайбышта болытлы булачак, кар фаразлана. Көндез температура 2-3, төнлә 9-12 градус салкын булачак. Чистай, Мамадыш һәм Аксубайда болытлы, явым-төшем көтелә. Температура көндез 2-3, төнлә 10-13 градус салкын. Яршаллы, Менделеевск һәм Актанышта болытлы, кар. Көндез температура 3-4 градус, төнлә 10-14 градус салкын. Әлмәт, Лениногорск һәм Азнакайда температура көндез -3-тән -4-ка кадәр. Төнлә -8-дән -9-га кадәр. Монда да болытлы һәм явым-төшем. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә явым-төшем фаразлыйлар. Зөядә температура көндез 2 градус салкын, болытлы булачак, бераз кар көтелә. Төнлә исә 12 градус салкын. Булгарда көндез -2, төнлә -10 градус. Монда да болытлы, кар явачак. Алабугада да болытлы һәм кар. Көндез температура 3 градус, төнлә 12 градус салкын. Казанда болытлы, кар фаразлана. Көндез температура -2, төнлә -11 градус. Атмосфера басымы нормада. Ул 749 мм тәшкил итәчәк. Җил төньяктан секундына якынча 2 метр тизлектә. Дымлылык 76%. Җирнең магнит кыры тутырыксыз. Әлегә шулар. Үзегезне саклагыз. Матур яллар сезгә.